Кешке 9 ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Марат китте, Марат килде. Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгында яңа җитәкче. Аңа нинди максатлар йөкләнә? Руслан Сыдинов белеп кайтты. Республика районнарында башлыклар алышына. Алмашка кемнәр килде? Гөлназ Сайфетдинова шул хакта. Сентябрьдә килгән октябрь. Ожидается в виде дождя и в отдельных районах возможно с мокрым снегом. Алдагы көннәрдә табигать безгә нинди сынаулар әзерли? Айгөл Бәдретдинова репортажында. Иртәгәдән җылыны торак йортларга да бирә башлаячаклар. Еларак киенәбез инде. Чтобы üşümәскә була, идәннәр суык. Районнар һәм шәһәрләр ягу сезонына ни дәрәҗәдә әзер? Бу хакта Рәмзилә Гафиятуллина. Республиканың Олпат һәм иң тәҗрибәле министр урынына яшь әмма бик тырыш һәм эшчәне килә. Бүген авыл хуҗалыгы министрлыгында җитәкчелек алышында дәүләт советына депутат булып сайланган Марат Әхмәтов урынына Буа районы башлыгы Марат Җаббаров килде. Аңа министр портфеле тапшырдылар һәм яңа вазифага фатиха бирделәр. Коллектив өлкәге җитәкчене ничек озатты һәм яңасын ничек каршыладылар? Руслан Хөснетдинов материалында. Добрый день всем. Марат Әхмәтовның кулын былай күтәрүе бер үк вакытта исәнләшү дә, саубуллашу да иде. Аны тулы зал каршы алды. Ул 20 ел министрлыкны җитәкли. Республика кырларынан җыеп алынган мул уңыш та Татарстанның сөт савы буенча беренче урында баруы да аның тырыш хезмәт нәтиҗәсе ди хөкүмәт рәисе. Узак еллар фидакар хезмәте өчен Алексей Песошин рәхмәтен җиткерде. Марат Лотович, я хочу пожелать вам успехов на новом месте. Не было проблем на предыдущей работе. Я думаю, все будет так же успешно. Марат Әхмәтов бүген Татарстанның авыл хуҗалыгы аягында нык басып тора икән. Бу зур бер команда эше ди. Команда ул гапкады игенчедән башлап, уң кулы урынбасарларына кадәр. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Һәрберегез белән инде көндәлек очрашып тормасак та, уртак тел табып, бигрәк тә зур рәхмәт үземнең урынбасарларга. Мине түзеп торган өчен, кайвакыт инде әзрәкче бер кушаклаткан вакытларда булган бит. Һәм югыйсә икенче яктан караганда мин аларның һәрберсенә мөстәкыйль эшләргә мөмкинлек тудырдым. Бу кулчабулар Марат Әхмәтовны озату, Марат Җаббаровны каршы алуда иде. 36 яшьлек Җаббаров Чистайда туса да, авыл хуҗалыгы өлкәсендә тәҗрибәсе зур. 7 ел биреле хуҗалыгын җитәкли. 4 ел министр орынбасары булып эшли, соңгы 2 елда Буа районы башлыгы иде. Бу вазифаны президент шанып тапшыра икән, сынатмас ди җитәкчелек. На всех должностях Марат Азатович показал себя умелым руководителем. Большое внимание уделял развитию сельскохозяйственного производства, повышению его эффективности, конкурентоспособности. Марат Лучур за много лет. Марат Әхмәтов министр вазифасында бик күп эш башкарды, көчле команда туплады. Алла бирсә, бергәләп яңадан яңа нәтиҗәләргә ирешербез дип уйлыйм. Иске һәм яңа министрга да чәчәк бәйләме Алексей Песошин шаярып алырга да өлгерә. Удивились, да, то есть это женам, не вам. Значит, надо будет обязательно домой возвращаться. Руслан Сыдинов, Андрей Синтальцев, Яңа Гасыр каналы. Бүген республиканың бер юлы 4 районында башлыкларда алышында Лаеш, Яшелүзән, Теләче, Спаста яңа җитәкчеләре моңа кадәр булганнарын район сессияләрендә вакытыннан алда вазифаларыннан азат иттеләр. Бу үзгәрешләр дәүләт советына узган сайлауның шаукымы. Депутатлыкка баручыларга кәнәфиләрен азат итү шарт. Кайда кем яңа хуҗа булды? Гөлназ Сайфетдинова репортажында. Теләчеләр бүген сессиягә беренче булып иртәнге 8-дән җыелды. Көн тәртибендә бары бер мәсьәлә. Район башлыгы үз кәнәфиен азат итә. Ерак китми, Лаешка шундый ук вазифага фатиха бирергә премьер килде. Президентом Республики Татарстан в порядке ротации кадров кандидатура Ильдуса Фатиховича предложена в качестве руководителя Лаишского муниципального района. Алексей Песошин Илдус Зарипов идарә иткән 8 елда Теләченең социаль-икътисади үсештә булуын билгеләп үтте. Шәхси хуҗалыкларда терлек саны арта, эшлекле мөхит формалаша, беренчеләрдән булып сәнәгать паркы ачыла. Уңышларны бәяләп Илдус Зариповка атказанган икътисадчы исеме бирелде.
Теләшегә президент тәкъдиме белән Нәҗип Хаҗипов килә. Ул моңарчы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары иде. Аңа кадәр нәкъ шушы районда авыл хуҗалыгы идарәсен җитәкләгән. Нәҗип Нәкибович, үзебезнең кеше, без аңа бик шат, барыбыз да беләбез. Бу эшләрне дәвам итәргә, аларны тагын да арттырырга, чөнки бөтен мөмкинлек бар. Чиратта Лаеш Илдус Зарипов шушында килә. Районны 9 ел җитәкләгән Михаил Афанасьев үз кәнәфиен калдыра. Умение Михаила Павловича выстраивать конструктивные отношения с представителями бизнес-сообщества явилось одним из определяющих факторов успешного развития района в этом направлении. Халык санында сәнәгать мәйданнары да арта, социаль объектлар төзелә. Республиканың социаль-икътисади үсеш рейтингында Лаеш даими рәвештә алдынгы урыннарны алып тора. Узган еллар инвестицияләр җәлеп итү күләме буенча хәтта 1нче урынга чыкты. 2 ел элек алар үз диңгезләре белән танылды. Төзекләндерелгән яр буе җәен халык иң күп килә торган ял итү урынына әйләнде. Чулман диңгезе хәзер Лаешның йөзек кашы санала. Шәһәрдә, районда матурайды. Күп төзелеш бик күп. Аны әйтергә була, вообще заслуженный строитель Лаишского района. Яхшы юллар булды. Инфраструктура, менә бик яхшыланды. Очень прекрасная набережная. У нас снимали здесь кино, у нас школу отремонтировали. Михаил Афанасьевка фидакар хезмәте өчен медаль. Мне как руководителя Мин районның алга табада үсештә булуын теләр идем. Үземнең җаваплылыкны да тоям. Максат җиңел түгел. Бергәләп уртак тел табып эшләсәгез, барда килеп чыгар дип уйлыйм. Үзем дә ярдәмгә әзер. Михаил Афанасьев инде бар тәҗрибәсен Яшел Үзәнне торгызуга юнәлтәчәк. Бүген Лаештан туры шунда китте дә. Монда инде көчле алкышлар юк. Сессия тыйнагуза Александр Тыгин Дәүләт Советына депутат булып сайланда, мондагы вазифасын калдырырга тиеш. Зеленодольск вошел в перечень моногородов. В 2017 году получил статус территории опережающего социально-экономического развития, что позволило сформировать привлекательный инвестиционный климат. Александр Тыгинның да шын бәялиләр республика алдындагы казанышлар өчен орден медале белән бүләкләнә. 45 мең халкы булган Лаештан 160 мең кешеле моны шәһәргә Михаил Афанасьев зур һәм шактый катлаулы район белән идарә итәчәк. Гомумән яңа иске хуҗаларның барысына да бурычлар билгеле. Алар әлегә башкарма комитет җитәкчесе вазифаларын башкаручы санала. Район башлыгы итеп сайланганчы билгеле регламент үтәсе була. Шулай ук бүген Спас районында Камил Ногаев урынына яңа башлык булып, Болгар музей тойлыгын җитәкләгән Фәргат Мөхәммәтов килде. Гөлнат Сайфетдинова, Лия Хайретдинова, Александр Лобанов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Хәзер аларның Дәүләт Советы депутаты булырга бөтен хукукы бар. Бүген яңа сайланган депутатлар тоныклык, күкрәк билгесе һәм махсус портфель алды. Аларны халык вәкилләренә тантаналы рәвештә Фәрит Мөхәммәтшин тапшыра. Хәзер парламент составы яртылаш яңарган. 25 сентябрьдә алар инде Татарстан президентының Дәүләт Советына еллык юлламасын тыңлар дип көтелә. Фәрит Мөхәммәтшин эшне тиешенчә оештырыр өчен бүген депутатларга теләкләрен дә җиткерде. Как бы там ни было, жизнь такая, кто-то в командировке, кто-то заболел. Но нам бы очень хотелось, чтобы дисциплина и порядок был с первого дня в Государственном Совете обеспечен. Икотналык җәй кинә төзелгән әбиләр чуагы һәм сентябрьдә үк килгән октябрь киләсе тәүлеккә синоптиклары давыллы яңгыр, көчле җил һәм боз фаразлый. Климат белгечләре исә температураның төнлә 0 градуска кадәр төшәчәге хакында кисәтә. Табигатьтән тагын нәрсә көтәргә? Айгөл Бәдретдинова белде. Менә көннәр суытты хәзер, чеснок утыртырга әзерләнәм. Быел җәй бик салкын булды, чесноклар да ваграк булды шуңа күрә. Казанның Северный бистәсендә яшәүче бакчачы Сания Бәдретдинова табигать мөгъҗизаларына инде әзер. Көннәр суытасын белгәч, сарымсакны җиргә утыртып калдырырга булган. Чигендерне дә, кишерне дә октябрьдә генә аладыр дик. Быел инде суыклар килә башлагач, хәзер үк алырга уйладык салкын тимәсен дип. Бу чәчәкләр инде аларның сроклары бетте. Зато безнең Виктория кышка кадәрле үзләренең җимешләрен биреп утыра торган аерым сорт бар. Менә күршеләрен суыклар куркытмый, җиләкләре салкынга да түзә. Бакчачы өчен иң куркынычы ул язгы кырау ди. Көзгесе аның даже ул әзрәк яхшы да китеп аласың аны. Уже җитәр вакыты җитәр. Шулай да районнарда җирдә калган уңышларны җыеп алырга тырышалар. Кырау төшәсен белгәч, әнә Кукмара гимназиясе балалары да кәбестәләрне алган. Апас районында кабакларны да җыеп куйганнар инде. Шәһәр халкы кем җылы киемнәрен әзерли, кем әлегә суытасын чамаламый да. Бигәнгә шөкер дип яшәргә кирәк. Шул
Siz korkmaysiz salkınlardan? Yok, билет ожидается, как бы, но надейтесь, будет, не будет билет. Ну, я чуть-чуть так легко оделся, да, ожидаю на самом деле. Бүген Казанда көн чагыштырмача жылы торды, 14 градус, урыны белән кыска вакытлы яңгырлар явып үтсә дә, кояш та күренгәләде. Әмма киләсе тәүлектә һава торышы кискен үзгәрәчәк ди синоптиклар. Республиканың көньяк һәм көнчыгыш районнарында давыллы яңгыр, буз явуы, көчле җил көтелә. Аның тизлеге секундына 27 метрга кадәр җитәргә мөмкин. Сейчас центр этого циклона находится. Хәзер әлеге циклон үзәге Мәскәү белән Минск арасында. Иртәгә монда килеп җитәчәк. Яңгыр, боз, көчле җил кебек күренешләр бүген төнлә башланып, иртәгә көндез бетәргә тиеш. Киләсе атна башында кырау төшүе ихтимал. Төнлә 0 градус булып, кайбер районнарда юеш кар да яварга мөмкин. По сути, барическая депрессия. КФУның климат буенча белгече һава торышы депрессия ди, әмма туры мәгънәсендә түгел. Шулай итеп, һаваның түбән атмосфера басымлы өлешен атыйлар. Көйсезлекнең сәбәпчесе дә шул. С четверга пойдет процесс. Пәнҗешәмбе көннән башлап бездә октябрь башланачак. Календарда әле сентябрь булуга да карамастан. Температура нормадан 3-4 градус түбән булачак. Әбиләр чуагы турында онытып, шул рәвешле кышка кирип китәрбезме? Әлегә моны әйтүе кыен. Хәтта синоптикларда озак вакытка фараз ясарга алынмый. Безне көньяктан менеп, җылы һава алып киләчәк антициклон гына коткара алачак. Айгөл Бәдретдинова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Иртәгәдән республикада торак йортларга да җылы бирә башлыйлар. Быел җыллык узган елга караганда бер атна алдан кушыла. Бүген Татарстанның төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министрлыгында ягу сезонын ачык дип белдерделәр. Аның каравы, балалар бакчалары, мәктәпләрдә атна башыннан ук җылы бирделәр. Ә инде җыллык өйләрегезгә вакытында ук кермәсә, кая мөрәҗәгать итәргә кирәклеге турында исә Рәмзилә Гафиятуллина хәбәр итәр. Җаны көтәбез дә, ел саен көтәбез. Кояш караса, әниләр һәм нәниләр тизрәк урамга ашыган. Көзнең соңгы нурларында кыенып калмакчылар. Ә өйдә төннәрен җылыткычны кушарга туры килә диләр. Еларак киенәбез инде. Чтоб üşümәскә була, идәннәр суык. Балалар бакчалары һәм мәктәпләргә яга башлаганнар инде. Иртәгәдән җылыны торак йортларга да җибәрергә исәплиләр. Әзерлек кайдадыр 99, кайдадыр 100%. Казанның порт урамындагы менә бу котельныйда бүген икенче яшьлеген кичерә. Моннан ел ярым элек аның диварлары җимерелгән иде. Яңа котельныйның мәйданы искесеннән 3 мәртәбә кечкенәрәк, әмма куәте шул ук. Монда бөтен эш автоматлаштырылган. Шуңа да штатта аерым кеше тотуны ихтыяҗы юк, үзәкләштерелгән диспетчерлык ашагына идарә итәсе. Җылылыкны моннан 12 торак йортка һәм бер балалар бакчасына җибәрәләр. Ягу сезонын 25 сентябрьдән башларга җыеналар. Котельный города. Котельнялар ягу сезонына тулысынча әзер. Җылылык шелтәрен, энергия чыганакларын ремонтладык, котельняларны төзекләндердек. Алар сынауны уңышлы үтте. Ягу сезонын Тәтеш, Актаныш һәм кайбер төньяк районнарда да ачканнар. Лениногорскида җылыны дүшәмбедән бирә башлаячаклар. Атна ахырында һава температурасының сизелерлек төшүе фаразлана. Шуңа да ашыгырга киңәш ителде. У нас продолжается программа. Кайбер өйләрдә әле дә капиталь ремонт дәвам итә. Казан, Яшелүзән һәм Петрәч районнарында шундый 18 йорт бар. Аларның фасадын, җылылык системаларын яңарталар. Эшләрне 30 сентябрьгә кадәр төгәлләү бурычы куелды. Атна ахырына социаль объектларны барысына да яга башларга шандырдылар. Ә кемнәргәдер җылы барып җитмәгән икән, дежур хезмәт телефонына шалтыратырга мөмкин. Аның номерын сез экраннарда күрәсез. Рәмзилә Гафиятуллина, Андерсен Тальцев, Яңа гасыр каналы. Бүген Буа районының Кыр әнәлесе халкы авылга керә торган юлны япты. Алар билгесез машиналарның ай башыннан бирле авыл янындагы чыкырдан балчык ташуына каршы. Казый торгач, янәшәдәге су каланчасы авып төшәр дип куркалар. Бу хәлләрне безнең редакциягә халык шалтыратып сөйләде. Фәрүзә Мәҗитова хәлне төрле яклап өйрәнергә тырышты. Ай башыннан бирле авылдан балчык ташучы КАМАЗлар бүген кире борылырга мәҗбүр. Халык юлны ябып машиналарга аркылы төште. Узган ел безнең моннан бер мәртәбә казыдылар инде. Ул вакытта бу кадәр үк казылмады. Менә бу ел яңадан шушындай ситуация килеп чыкты. Сатам ул, нишләтә? Вот безне шул возмущать итә. Әгәр дә саткан дәврдә шушы юлны ясатсын. Машиналар урамнарга салган ак ташны да җимереп бетерә диләр. Аны халык узган ел үзара салым акчасына җәйдергән була. Салынган юл өстеннән хәя дорожныйларның балчык тиеп КАМАЗлар йөри. Каршы чыкканга без хуҗа түгел диләр. Кем хуҗа, анысын без белмибез. Әлеге су каланчасы авып төшәр дип куркалар, чөнки чокырны аңа терәтеп үк казаганнар. Ә безнең төшерү төркеме килгәч, эш тукталды, эшчеләр дә югалды. Халык монда нинди эш алып барылачагын безгә әйтүче булмады ди. Кайбыш авылы җирлеге башлыгы гомумән ялда булып чыкты. Бу турыда ул аптыраган халыкка телефон аша әйтә. Кыр энәле авылында нинди эш алып барылуы турында біз район хакимиятеннән шалтыратып сорадык. Автодор оешмасы энергия бара торган юлны ремонтлый. Аларга юл кырыена әзрәк туфрак салырга кирәк. Ул туфракны алар
Министерство экологии оформили карьер в установленном порядке. Прокуратура проверила, все нормально. Татарстан экология министрлыгы белән элемтәгә кердек. Кайбыш авыл җирлегендә юл эшләрен башкарырга рөхсәт алынды диләр. Татавтадыр оешмасы су каланчасына зарар килмәс дип ышандыра. Вот границы производства работ по разработке грунта до водонапорной башни 31 погодный метр. Никаких разрушений на водонапорной башне произойти не может. 4 чакрым юлны төзекләндерү эшен 2-3 көндә төгәлләячәкбез диләр. Аннан соң чокырны күмәргә вәгъдә итәләр. Күммәсәләр, җирле халыкка безгә яңадан шалтыратырга тәкъдим иттек. Бу телевидение ярдәме белән Фәйрүзә Мәҗитова, Яңа Гасыр каналы. Бюджет яртылаш буш, проект яртылаш тулы. Юллар салу буенча илкүләм проектның Татарстандагы торышы хакында реальное время интернет басмасыннан укыгыз. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Татар мөселман дөньясында тарихи вакыйга. Безнең алдыбызда күбрәк гарәп җилләрендә ашып җибәрә. Болгар Ислам академиясендә беренче шәригать фәннәре докторларына дипломнар тапшырылды. Ни өчен алар 6 гына? Айза Шаймарданов белән. Казан ишегалларында сиреннәр аллеясы барлыкка киләчәк. Яз көннәрендә, җәй башларында инде сиреннәрнең чәчәк атуларын көтәбез. Сирен агачы утырту акциясына Шулпан Касымов да кушылды. Бүген Рөстәм Миннеханов Кыры җир гаскәрләре баш командующий Олег Салюков белән очрашты. 21 сентябрьгә кадәр Россиянең Үзәк хәрби округында өйрәнүләр уза. Яклар Татарстанда үзара тиешле чараларны оештыру хакында сөйләште. Очрашуда шулай президент аппараты җитәкчесе Әзгат Сәфәров та катнашты. Татар мөселман дөньясында тарихи вакыйга. Бүген Болгар Ислам академиясенең беренче шәригать фәннәре докторларына диплом тапшырдылар. Тантана Казанның Кол Шәриф мәчетендә үтте. Докторлар 6 кеше. Бу таныклык нинди мөмкинлекләр бирәчәген Айза Шаймарданов белде. Диплом тапшыру тәгъбир әйтеп башланды. Беренче докторлар махсус формадан йөзләрендә җитдилек. Тантанада алар 6 булырга тиеш була, берсе килә алмаган. Болгар Ислам академиясе ачылуга докторантурага 16 кеше укырга керә. 2 ел дәвамында алар фәнни диссертация яза. Уртача гына булды, аларга шиккә вакытлы җиңеләйтте, ләкин сорауга булды, бөтен сорауга җавап бирдек. 2 сәгать булды. Соңгы 2 гасыр элек язылган хезмәтләрнең традицион исламны аңлауда әһәмияте зур ди яңа докторлар. Безнең гасырда безнең Татарстан җәмәгатендә нинди гадәтләр бар? Һәм алар безнең бабайларыбыздан калды. Без аларны сакларга тиешбез. Диссертацияләрне Болгар Ислам академиясендә 17 галим кабул иткән бер өлеше гарәп шәйхләре. Шәригать фәннәре докторларының яшь булуы сөендерә, алар чит агым юнәлешендә фикер йөртмәй. Диплом белән булды да, хәзер мин зур галим булдым, доктор булдым, профессор булдым дип килә докторга ярамый. Читтәме, мондамы? Тормыштан үзелмәгән гыйлем була. Шәригать фәннәре докторы дигән статусның Россия тарихында беренче бирелүе. Ул дөньяви уку йортларындагы кебек өстенлекләргә ияме? Мәсәлән, укыткан докторларга хезмәт хакына өстәмә акча биреләчәкме? Надбавку не дают? Но это, я думаю, нужно будет у каждого со своим учредителем, работодателем отдельно договариваться. Шәригать фәннәре докторлыгы диссертациясын якламаган 10 кешенең язмышы әлегә билгеле түгел. Һәр хәлдә аларның диссертациясе әлегә тулысынча әзер түгел дип белдерделәр. Шуңа да киләсе яклау әле тагын 1 елга кичектерелергә мөмкин. Айза Шаймарданов, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Табигать мөгъҗизасы матырышлык җимешеме. Бу районы яңа Чечкап авылыннан Габдрапановлар гаиләсе быел бәрәңге уңышын 2 тапкыр алмакчы. Хәзер бакчалары быелга 2нче тапкыры шау чәчәктә утыра. Көн суыта дисәләр дә, хуҗалары бүлбеләр ныгуына ышана. Аларда кунакта хәбәрчеләребез дә булып кайтты. Икенче кат утыртылса да, агротехник чаралары шул ук утысы, өясе, дымландырасы, иртә өлгерә торган бәрәңгене апрельнең 25-ндә утыртканнар. Июль ортасында уңыш җыеп талына, ә мәйданга алабута үсәр дип кабат бәрәңге утырталар. Әйтәмезләр, чирек бәрәңге чәчәктән, аны хәзер беткән ягына чәчеп карадык. Дөрес пенсионерларның эше җай гына бармый. 2 уллары ярдәм белән эшне бетерүгә суытып җибәрә, яңгырлар башлана. Бу тишелеп чыгуны тоткарласа да, бүген бәрәңгеләр бер-берсен куып тоткан. Монда килдем 40 ел булды безнең тара башлаганга, 40 елларда беренче мәртәбә генә. Испытание мәйтәм, әйдә бабай утыртып карыйк бәрәңгә. Күршәдән апчактым, эшчеле бәрәңгә, шуны утырттык.
Иң сөйіндіргені Колорадо құңғызы бір шымыяларына. Собақларға қорағанда оңыш бұлырға ақшағандай бақшашылар 70-нің үске ғана шықса да, Хужабике бәрәңгіден түрлі ризықлар пішірге ярата. Балалары қойтуға үстел олардан сығылып тұра. Татарстанның Буа районынан Радик Имаев, Ранис Ахмедшин, Ойрат Насрулов, Яңа Ғасыр каналы. Көз ағаш утыртыр вақыт. Бүгін башқаланың Серов урамында сирень аллеясы барлыққа келді. Қуақларны утыртырға яқын тирәдә яшәүчеләр һәм район хакимиятендә эшләүчеләр дә чыга. Нигә монда сирень утыртырга булалар? Яшелләндерү мәсеннән Чулпан Касыймов белешеп кайтты. Ишек алдында сиреннәр аллеясы утырту тәкъдимен биредә яшәүчеләр шатланып кабул итә. Йорт каршында яшеллек бик кирәк. Ул ял урынында булырга тиеш диләр. Монда болото иде безнең. Былтыр юллар ясадылар. Менә быел матурлап агачлар утырттылар. Яшеллек килде. Яз көннәрендә, җәй башларында инде сиреннәрнең чәчәк атуларын көтәбез. Хуш исле булачак, балалар да бик шатланып монда урамда йөрәячәкбез. Агач утыртуда ярдәм итәр өчен Татьяна Старукина күрше йорттан килә. Нужная работа проводится. Сирень утырту яхшы фикер. Бу балаларыбызга да үрнәк булып тора. Үз ишек алдыңны чиста һәм матур тутырга кичкенәдән өйрәнсеннәр. Серов урамында быел төзекләндерү эшләре алып барыла. Шуңа тәҗрибә рәвешендә сирень утыртырга булалар. Бу үсентеләр яңа урынга бик тиз җайлаша. Киләчәктә Казан урамнарын гөлҗимеш, акация һәм ясмин куаклары да хуш искә күмәр. В ближайшее время планируется... Якын арада без сиреньне Нарат аланы паркында юл кырыйларына утыртачакбыз. Ишек аллары да яшелләнер. Бүген әлеге ишек алдында 100 төп сирень агачы утырттылар. Әлеге акцияга без дә кушылдык. Нәкъ менә киләсе елда инде алар күзләрне иркәләп, шау-чәчәк атачак. Хуш исле сирень аллеясы Мәскәүдә дә бар. Мәсәлән, Уфада юкәләр, Красноярскида каеннар, Чебоксарда кәстәнә һәм Алабугада шыршы аллеялары күзләрне иркәли. Чулпан Касыймова, Иршат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Чыгарылышыбызны гадәттәгечә кызыклы спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Сафиуллин дәвам итә. Илдар, хәерле кич, рәхмәт сүзсә. Рәхмәт, Фәнис, безнең Рубин командасы алдагы ойынга әзерләнә. Казанларның чираттагы көндә аеручада җитди гамәлдәге Россия чемпионы Зенит, ә менә нефтехимик хоккейчылары узган ойында җиңелүгә дучар булды. Спорттагы һәм башка яңалыклар турында кыскан рекламадан соң сөйләрбез, бездән аерылмагыз. Түбән Кама хоккейчылары җиңелүгә дучар булды. Түбән Новгородта узган очрашуда нефтехимик боз хуҗасы торпеда белән көй сынашты. Казанда судагы спорт төрләре буенча ярыш башлана. Татарстан йөзүчеләре арасында җиңүчеләр ачыклана. Иртәгә Казанда республик күләмендәге чемпионат башлана. Акчарлак бассейнында 300-дән артык спортчы көй сынашыр дип көтелә. Казаннан тыш Чаллы, Түбән Кама, Кукмара, Лаеш, Минзәле, Әлмәт, Лениногорск, Саба, Алабуга һәм Сарманнан йөзүчеләр булачак. Судагы ярышлар иртәгә башланып 21 сентябрьгә кадәр дәвам итә. Бу көннәрдә стендка буенча Европа күләмендәге ярышлар төгәлләнде. Анда Татарстан спортчылары да призерлар рәтендә. Йомгаклау көнендә дә безнекеләр пьедесталга күтәрелде. Гомумән Европа күләмендәге ярыш нәтиҗәләре буенча Татарстан спортчылары 8 медаль яулады. 4 алтын, 2 көмеш һәм 2 бронза. Педаль әйләндергән яртучылар Чаллыга җыелып усталыкларын күрсәтте. Чаллыда веломарафон узды. Балалар катнашындагы әлеге стартлар иң мавыктыргыч күренешләрнең берсе. Кыскасы, спорт чарасы зур бәйрәмгә үрелде. Авыр, хәтта йөгерергә дә кыен. Велосипедта җилдерергә тагын да катлаулырактыр дип уйлыйм. Без узыш дистанциясе кыскарак булыр дигән идек. Я сегодня немножко покушал, чтобы быстро ездить. На самом деле, я отстал сейчас, немножко отстал. Зурлар арасындагы веломарафонга килгәндә, алар автошәһәрнең төрле урыннарында стартларга чыкты. Катнашучылар саны 1000-гә якын. Стартка беренче килүчеләр күбек медальләр һәм истәлекле бүләкләр белән кайтып китте. Әлегә менә шундый яңалыклар иде, спорт белән шөгыльләнегез һәм сау-сәламәт булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Күптәннән яңа аш бүлмәсе турында хыялланасызмы? Сыйфатлы, өстәвенә 20% ташламалы аш бүлмәсе кирәк булса, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Төгәлрәк мәгълүмат Данил Сузак Мастер.рф сайтында.
Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта болытлы һава, температура 9 градус. Республикабызның кайбер районнарында коюп яңгыр явачак. Яңгыр вакытында төньяктан көчле җил. Температура тагын 1 градуска төшә. Төньяк көнчыгышта нибары 11 градуска кадәр җыла. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевскида көн яңгырлы һәм болытлы булачак. Салкын атмосфера тәэсирендә алдагы көннәрдә тагын да суграк булачак дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта явым-төшемнәр көтелә. Төньяктан уртача тизлектә җил. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә болытлы һәм яңгырлы һава торышы көтелә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта көндез яңгыр явачак. Нибары 12 градуска кадәр җыла. Халык сынамышларына ышансак, сентябрь коры булса, көз озын, яңгырлы булса, кыска булыр диләр. Доктор Оз федераль челтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунлар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Пациентларны умыртка авырулары белән еш кына хирургка юллыйлар. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә барсы да кабатлана. Арка авырта. Көч хәл белән йөрим. Кабат операциягә юллыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә дәвалау өчен операция урынына алдынгы технологияләр кулланыла. Уникаль робот умыртка баганасын элекке хәленә кайтарырга ярдәм итә. Бүсер, кан тамырларын һәм нерв системасын азат итеп, мөстәкыйль рәвештә үз урынына кайта башлый. Авырту бетә, хәрәкәтләнү җиңелләшә. Ваша семья растет, а квартиры нет? Пора расширяться. Трехкомнатная за 4 миллиона 300 тысяч. ЖК «Грин» от ЮЭТ. 5 минут до остановки Академия правосудия в Советском районе. Телефон 233 0303. Грин Трак комплексы саф һавада һәм елга янәшәсендә урнашкан. Моннан Совет районы хокук саклау академиясе тукталышына кадәр нибары 5 минут. Әзер һәм төзелеше йортлардагы фатирлар белән отышлы бәяләр. ЮЭТга шалтыратыгыз. Телефон 233 03 03. Яндекс погода мәгълүматы буенча баш калабыз Казанда яңгыр явачак. Нибары 13 градуска кадәр җыла. Төньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы трекемеш баганасының 743 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма җадымлылыгы 72%. Җирнең магнит кара тыныч. Һава торышының иганәчесе җанлы аралашуны хуплаучы Нейва банкы. Сез банкка, банк сезгә аңлаешлы шартлар белән дебет картасы алып 5% акча һәм кэшбэкка ия булыгыз. Здравствуйте. Вы позвонили в банк Нейва. Ваш звонок очень важен для нас. Но важнее то, что мы ценим живое общение со своими клиентами. А по нашим картам честный кэшбэк с понятными условиями и выплаты живыми деньгами. А еще у нас очень хорошие курсы обмена валюты. Заходите. Будем рады. Банк Нейва. Люди навстречу людям.